нашим основным профессиональным праздником Днем сотрудника органов дел Российской Федерации. В этот праздничный день я обращаюсь к вам с словами благодарности и признательности за то, что в непростых условиях вы продолжаете добросовестно выполнять свою служебную, кропотливую каждодневную работу. Служба в органах дел – это пример проявления верности долгу и присяги, готовности прийти на помощь тем, кто оказался в беде. Сотрудникам полиции общество предъявляет все более и более высокие требования. И это не случайно, ведь от нашего профессионализма зависит спокойствие граждан, а значит и уверенность в завтрашнем дне. С уверенностью могу сказать, что штаб отдела МВД России по Азнакайскому району честно и добросовестно выполняет свой служебный долг по охране общественного порядка и борьбе с преступностью в нашем районе. Ведется наступательная работа по линии борьбы с организованным преступным формированием. Активно проводятся мероприятия по изъятию из незаконных наркотиков и оружия. В полном объеме обеспечена безопасность и порядок при проведении общественно-политических, культурных и спортивных мероприятий, проводимых в Азнакайском районе. Традиционно в этот день мы склоняем голову перед светлой памятью наших сотрудников, погибших при исполнении служебного долга. Имена героев навсегда вписаны в летопись истории Азнакайской полиции. Их семьи никогда не останутся без внимания и заботы. Самый теплый слав признательности ветеранам, всем поколениям сотрудников, которые создавали и проект традиции службы тем, кто сегодня остается в строю, оказывая помощь в обучении и воспитании молодых сотрудников. Мы помним и гордимся вашими славными делами и поступками. Благодарю жен, детей, родителей и всех близких наших сотрудников за их терпение и поддержку. Спасибо за надежный тыл, за то, что храните тепло нашего очага. Делитесь с нами тягой решения столь непростой, но всем нужной службы. Хотел бы отметить поддержку статутной главы Азнакайского муниципального района, руководитель организации предприятий города. Пользуясь случаем, еще раз выражаю им признательность и благодарность за внимание нашим проблемам, поддержку и понимание. Выражаю большую благодарность нашим соратникам, работникам суда, прокуратуры, Федеральной службы безопасности и следственного прокуратуры сотрудничества в борьбе с преступностью. Хотел вас поблагодарить за то, что вы действительно честно, добросовестно и достойно служите Азнакайскому району. Мы живем, азнакайцы живут спокойно, комфортно живут и не боятся, чтобы и детей на улицу выпускать. Действительно, у нас спокойно в Азнакайском районе, поэтому за это вам отдельно спасибо. Министерство внутренних дел по Республике Татарстан приказ за номером 1800 от 29 октября 2020 года. В связи с празднованием Дня сотрудников органов внутренних дел Российской Федерации приказываю за добросовестную службу в органах внутренних дел наградить медалью МВД России за отличие в службе первой степени. Отдельная благодарность от администрации, от исполкома за сотрудничество, за конструктивное взаимодействие. Действительно, мы делаем общее дело, у нас общие задачи, общие цели, и мы с пониманием работаем, всегда поддерживаем. Мы к вам обращаемся, всегда с пониманием относимся, помогаете, вы к нам обращаетесь с различными, мы всегда открыты, поэтому вот, я думаю, и в дальнейшем также дружно, с пониманием и конструктивно будем работать. Ойрым рахмат айтасыз келе біздің ветеранларға. На самом деле, олар енді өз уақытында наша службаның, Азнакай службаның негізін салған кісілер. Мұнда енді ойрым рахмат айтасыз келе жетекшілерге. Біздің енді ілгіліктен Азнакай шундай күшті жетекшілер шәділер. Олар енді қызғанышқа қарсы бүгін келе алмадылар да, ситуацияны көріп тұрасыз, коронавирус білән енді ілгіліктен біз бек мощно масштабны үткәрәдік бұл байрамны. Жыршыларын шақырып, концертный программалар белән, ләкин менә ул инде киләчәктә Алла бирсә булар, үзләре булмаса да аларга бик зур рәхмәт, менә элекке начальникларга, аларны без тоже бүтән исемдә хөрмәт итәбез. Алар тоже зур өлеш керттеләр, аларга бик зур рәхмәт. Ну еще раз, уважаемые сотрудники полиции, я от всей души поздравляю вас с профессиональным праздником. Конечно, вам в первую очередь здоровья, вам, вашим близким, счастья. И, как говорят, пускай это даже банально звучит, что вы живые, здоровые, возвращались в свои семьи. С праздником вас! Убежден, что мы впредь, снижая набранных темпов работы, будем делать все возможное для успешного решения поставленных задач в виде укрепления правопорядка. Благодарю всех за самоотверженный и добросовестный труд, за вашу преданность избранному делу. Желаю вам и вашим семьям здоровья, мира и благополучия. Офицеры,
забываем про сон и покой. Где-то снова тревожный сигнал раздается в ночи и летит сквозь туман и дожди наш патрульный наряд и спасти. Чью-то жизнь мы должны успеть. Это долг, это честь. Если где-то беда, мы на помощь всегда придем. Сквозь дожди и снега, темной ночью и жарким днем, мы на страже добра и любви. Через сотни и тысячи лет будем снова стоять на посту, защищая от бед. Нас героями не зовут, это наш повседневный труд. Дни за днями покой и сон мы для вас бережем. Телефон разрывает ночь, вновь кому-то должны помочь. И летит сквозь колючий град наш патрульный наряд. Если где-то беда, мы на помощь всегда придем. Сквозь дожди и снега, темной ночью и жарким днем, мы на страже добра и любви. Через сотни и тысячи лет будем снова стоять на посту, защищая от бед. Ночью и жарким днем мы на страже добра и любви. Через сотни и тысячи лет будем снова стоять на посту, защищая от бед. Если где-то беда, мы на помощь всегда придем. Сквозь дожди и снега, темной ночью и жарким днем, мы на страже добра и любви. Через сотни и тысячи лет будем снова стоять на посту, защищая от бед. Оппа карлар сезнең тормышларны бары ак бәхетләргә төрсен. Туган көннәр, матур бәйрәмнәр белән котлыйбыз бүген сезне. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң изге теләкләрне бүген дә матур бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә җырга төреп юлларбыз. Иң беренче тәбрикләүебез үзенең матур бәйрәмен, туган көнен шушы көннәрдә билгеләп үтүче Галия апа Нургалиевага юлларбыз. Хөрмәтле Галия апа, сезне экраннар янына якынрак дәшәбез. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, әни, юбилейың белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп яшәвеңне синең телибез. 8 ноябрь көнне безнең өчен бик тә кадерле тормыш иптәшем, әниебез, әбиебез Нургалиева Галия Минсагыйд кызының 55 яшьлек олы юбилее. Кадерлебез, сине шушы матур юбилейың белән чын күңлебездән тәбрик итәбез. Әниебез, син безнең өчен иң кадерле олы зат.
әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч булучы үрнәк, бар туганнарны, балаларны, оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы да бит син, газиз әниебез. Туган көнең, бүген әни, гомер тажың, балаларың җыелганнар, тормыш ярың. Тәбриклибез сине, әни, исән сау бул, тулып торсын өстәлләрең һәр вакыт мул. Яшәгез сез әти белән чирләмичә, хәл-әхвәлләр сорашкалап көндәгечә. Без, балалар, кайтып йөрик яныгызга, безнең кайту шатлык булсын җаныгызга. Яшик шулай һәрчак бергәләшеп, сау-сәламәт, сез исән сау булган чакта безгә рәхәт. Көндә булмый туган көнең 55 яшь, яшәгез сез икегезгә тагын 100 яшь. Шулай ук 13 ноябрь көнне безнең әтиебез Нургалиев Рәис Мирза улының да туган көне. Әти-әни, сезне гомер бәйрәмнәрегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Улы җанлы, сабыр холыклы, киң күңелле, безгә һәр вакыт төпле киңәшләрегезне биреп яшәүче балалар, туганнар дип торучы кадерлеләребезгә бәхетле көннәр, күңел тынычлыгы, авыруларга бирешмичә яшәүегезне телибез. Өебез һәр вакыт якты, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен генә күреп, тигезлектә, хәерле тыныч тормышта озын гомер кичерүегезне телибез. Сезгә булган шиксез хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, зур бәхетләр юлдаш булсын гомергә. Иң изге теләкләр белән әти, әниең, тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың һәм барлык туганнарыгыз диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Әлбәттә, без дә Галия апаны һәм аның тормыш иптәше Рәис абыйны чын күңелдән матур бәйрәмнәре, туган көннәре белән тәбрик итәбез. Парлы матур тормышта балаларга, оныкларга куанып, алга табада сөелеп яшәгез. Балаларыгыз, якыннарыгыз сезне һәр вакыт бүгенгедәй шатландырып кына торсын. Әни, кычагыңнан бик тиз очабыз да канат кагынып, туган якка ашкынып яшибез, әти-әниләрне сагынып. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Балачакның матур мизгелләрен күңелләрдә мәңге саклыйбыз. Әти-әни кадерләрен кайчан, әти-әни булгач аңлыйбыз. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар.
булмаса, алар йөз уйлыйдыр, балаларын уйлау юаныш. Бер сагынса, алар йөз сагына, булып яшик бары куаныш. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел, уйда булсын атта аналар. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел, уйда булсын атта аналар. Уйда булсын атта аналар. Уйда булсын атта аналар. Алдағы құтлауыбыз Флюрапа Сәхбиеваны туған күні матур бәйрәме белән құтлап яңгырар. Туған күнең, балқый йөзең, аппак қарлар сине құтлый бүген. Әнә шушындый матур мул тормышларда сөйініп яшә әле дибез. Нәк моннан 65 ел элек 1955 елның 10 ноябрендә Азнакай районы Чалпы авылында Латыпов Салих белән Ыркыялар гаиләсендә 4нче бала булып, әниебез Сәхбиева Флюра дөньяга килгән. Хәзерге көндә Татшуган авылында әтиебез Сәхбиев Мирзахит белән тигезлектә гомер кичерә алар. Йомшак, киң күңелле, ярдәмчел, безнең өчен üzülеп торучы сөекле әниебез. Сине 65 яшьлек юбилеең белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, күңел тынычлыгы, тән сихәтлеге, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәткә бирешмичә, һаман шулай көчле рухлы, ярдәмчел, изге күңелле булып, балаларыңның һәм оныкларыңның игелеген күреп, әти белән хәерле тынычлыкта озак яшәргә насыйп булсын. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә генә төренеп яшә. Кадерле әниебез, безнең өчен син һәр вакыт юл күрсәтүче маяк булдың. Безнең өчен син дөньядагы иң кадерле, иң якын, иң матур, иң мәрхәмәтле, иң яраткан кешебез. Әниебез, сиңа мең рәхмәт әйтеп, башыбызны иябез. Котлы булсын, әни, туган көнең. Матур булып атсын таңнарың, рәхәт яшә, игелеге кайтсын син үстергән һәрбер балаңның. Сәламәт бул, бәхет сиңа, балкып торсын синең йөзләрең, кайгы күрми, шатлык куанычта үтсен синең килер көннәрең. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, сызламасын аяк кулларың, әткәебез, балаларың, туганнарың белән матур үтсен гомер юлларың. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Чәчләреңә әни шал керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә әни авырмыйча, син бу дөньяда бер генә, берәү генә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың, кияүләрең, киленең һәм оныкларың диелде матур тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Флюрапа, бәйрәмегез котлы булсын. Туганнарыгыз, якыннарыгыз янәшәсендә тормышыгыз алга табада тулы матур булсын. Сөенеп яшәгез, куанып яшәгез, саулык, сәламәтлегегез дә нык булсын дип шушындый котлау сүзләренә кушып, матур җырны да сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Bilsәм иде әнкәй уйларың, кояш
яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Шулай ук 55 яшьлек матур бәйрәмен каршы алучы Илмира апа Миннеханованы да экраннар янына якынрак төшәбез. Туган көне ул бәйрәм көнлә елга бер кабатлана алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Азнакай районы Урсай авылында туып, бүгенге көндә Азнакай шәһәрендә гомер итүче яраткан әниебез Миннеханова Илмира Наил кызына 8 ноябрьдә 55 яшь тулды. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә әни, мәңге яшь бул. Иң кадерле якын кешебез. Кадерле әниебез, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, шомырт чәчкәседәй ак бәхетләр, кырычтай ныклы сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар телибез. Сабыр кылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерлеләрдән дә кадерле кешебез син. Әни, киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Һәр вакыт шулай тормышыбызга ямь өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, гаилә шатлыгында балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Котлы булсын әни туган көнең. Озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгылар булса югала. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, ягымлы шат булсын күңелең, озын гомер бәхет шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек ярты бәхет диләр. Шушы бәхет чикләп үтмәсен. Иң изге теләкләр белән улларың Айдар, Азат, киленең Резидә, шулай бу теләкләргә кушыла кодаң белән кодагыйларың һәм барлык туганнарың, якыннарың диелде. Әлеге тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Илмира апа, тормышыгыз алга табада якты матур булсын. Якын кешеләр сезне һәр вакыт ягымлы сүзләре белән шатландырып кына торсын. Ягымлы язларны, җәйләрне, әле тагын бик күп тапкыр көз, кышларны бүгенгедәй шатланып каршы алыгыз. Безгә һәр балаңа рәнҗемә, көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә, әнкәем, мең яшә. Үстердең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Ынтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып айларда торсак та. Җиле давылы тимәде
тимәде тормышта. Булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Рәхмәт барысы эчендә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җил давылы тимәде тормышта. Булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Барысы эчендә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы эфиры ахырына да якынлашты. Алга табада елмайып, шатланып, якын кешеләрдән җылы матур сүзләр ишетеп яшәргә язсын һәр барчагызга да дигән теләктә калып, саубуллашабыз, исән-имин булыгыз. Торговый комплекс «Гагаринский» представляет крупнейший центр мебели в нашем городе. Все в одном месте, в наличии и под заказ. Кухня и спальные гарнитуры, кровати, матрасы, столы, стулья, кухонные уголки и более 50 диванов и 20 комплектов столов, стульев в наличии. Изготовим корпусную и мягкую мебель по индивидуальным размерам и в кратчайшие сроки. При покупке кухонного гарнитура мойка и ручки в подарок. Также имеются подарочные сертификаты. Замер, выезд дизайнера и доставка по городу бесплатно. И, наконец, доступная рассрочка, кредит и оплата через терминал. Работаем без обеда и выходных с 9 до 18 часов. Торговый центр «Гагаринский», второй этаж, центр мебели, район мини-рынка. Испытайте флагманский кроссовер Chery Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Chery и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Новый смарт-кроссовер Chery Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Chery Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре «Диалог Авто», рихтовочно-сварочные работы, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да. Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Азнакаево 99006, код города 885592, наш адрес Шейхудинова 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67.
Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания Колор. От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Строительная компания «Руслан» уже долгое время функционирует на современном рынке. В настоящее время мы являемся крупной организацией, которая занимается проектированием, строительством, а также реализацией домов, мобильных и постоянных бань из дерева. Точность, надежность, качество – это про нас. Телефон для справок 99 006, код города 885592. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.